Selam dostlar, benim ismim Zila. Bugün biz İzgi Bolga jirlerinde. Biride bugün Ağa Bazar deb isimlengen etno-medeni festival uzam. Tarixqa ko'z salsak, әлеге шараның инде әллә качан үткәрелүе билгеле, чөнки 10-14 гасырларда үткәрелгән. Болга җирләренә бөтен Россиядан да диярлек сәүдәгәрләр җыелган. Һәм бу чыннан да сату эшләре алып бару өчен бик уңышлы урын булган. Һәм монда чыннан да бер бәйрәмгә әйләнеп барган әлеге шара. Һәм менә 6 гасыр узгач, әлеге традицияны кабат кайтарырга булдылар. Һәм бүген инде биредә яңа форматта фестиваль уза. Ничек ул уза? Әйтегез бер як барып. Бу инде фестивальнең төп сәхнәсе, биредә төрле коллективлар, үз эшчәннәр чыгыш ясый һәм аларны менә мондый пешән кибәннәренә утырып карап була. Әйдәгез әле менә бу апаның мөнәҗәт сөйләгәнен тыңлап утырып. Dostlar, biridә инде Идел буе халыкларының ишегаллары күренешләре тәкъдим ителгән һәм хәзер без аларны барып карыйбыз. Карагыз әле нинди матур милли костюмда. Исәнмесез, здравствуйте, сез нинди милләтләр? Какой национальности? Чуваш. Карагыз, чувашлар безнең матур киенгәннәр. Биредә аларның письмена, обереги. Всю жизнь для народа это было, да. Күрәсем, аларның биредә үзенчәлеге рун язу булып тора. Әйдәгез. Монда инде үзебезнең татарларыбыз, менә күренеп торганча өстәлләрендә дә милли ризыкларыбыз, менә кош теле, чәкчәк, өчпочмаклар да бар. Бәйрәмнәр белән сезне. Сез кайсы яклардан? Сез Булгардан. Әйдәгез, тагын карыйк. Монда инде безнең руслар. Здравствуйте, с праздником вас! Ой, спасибо большое. Что можно? Блины берите. Пироги, вот варенье. Настоящие русские блины? Да. Спасибо большое. Варенье, в мед макайте. Ой, сейчас обязательно отведаем. Она мед аллергии, простите, пожалуйста. Ватрушки берите. Достар, русларның кыймаклары, конечно, шәпнездә масленица пешерәләр. Локоть не забывай поднимать. Локоть. Вот. Натягивай. Сез бер кайчан менә мондый пешәннән ясалган лабиринтны күргәнегез бармы? Моны махсус уен фест дип исемләгән площадка өчен төзеделәр һәм хәзер без аны үтеп карыйбыз. Такси кирәбез. Ты напрягся уже думать. Воздух. Тебе дам. Нет, квадрат, ну нельзя давать. Dostlar, bu indi Уен фест мәйданчыгының бер өлеше һәм менә монда балалар өчен һәм аларның әти-әниләре өчен дә мультфильмнар күрсәтәләр һәм биредә хәзер татар мультфильмы барачак. Әйдәгез бергә карыйк. Benim ismim Mahmutova Medine. Min Татарстан Республикасының ustası. Siz bundan indi produksiya белән килдегез? Бу сезнең махсус брендме? Сез бер команда белән җитештерелгән бер продукциямы? Юк, бу минем үземнең кул эшем. Чөнки мин Казан Федераль университетта доцент, укытучы. Һәммә менә өйгә кайткач, әзинә вакытларым калса, курчак ясап утырам. Менә шушындый курчак киендерү, курчак ясау мине ничектер канатландыра, оштыра дигән сүз инде. Нәрсәдән дисәгез, үз халкымның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен бик яратып яшим мин бу дөньяда.
Дуслар, сіз танысыңыз bu персонажларны? Әлбәттә, бу Шүрәле һәм Сонасы әйтерсеңлә, алар менә бу әкиятләрдән сикереп чыкканнар, менә күрәсезме? Инде Шүрәле. Менә шундый уенчыклар булуы әлбәттә безне бик сөендерә һәм менә мондый брендлар киләчәктә дә үссен дип өметләнеп калабыз. Здравствуйте, исәнмесез? Откуда вы приехали? Вообще, с какой продукцией вы здесь сегодня? Здравствуйте, мы приехали с Республики Марий Эл, с города Звенигорода, с Дома народных умельцев. Мы первый раз здесь у вас, нам очень понравилось здесь у вас хорошо. Мы привезли немножко, вкратце, все, что производит у нас в Доме народных умельцев. Ну, конечно же, изюминка — это наша национальная вышивка, народная традиционная вышивка. Вот здесь в данный момент, вот на этой подвеске изображены уточки, потому что по нашему поверью утка — это родоначальница народа Мари. Да. То есть народ Мари произошел от утки. Получается, вот здесь две уточки, смотрящие друг напротив друга, это мы. И вот две уточки, смотрящие к низу, это наши предки. То есть это символ нас и наших предков. Вот такие сувениры у нас делают наши девочки в народной студии. Также у нас представлены здесь есть украшения. Они по мотивам национальных сделаны, но как бы в современном уже таком изделии. Также, естественно, береста, потому что Звениговский район — это все-таки лесной район. И у нас очень представлены лоза, потому что наш городок находится тоже на Волге. И, естественно, растет ива, поэтому здесь представлена лоза. Ну и современные — это у нас цветы. И вот все современное, все, что сейчас очень модно, популярно и пользуется большим спросом. А скажите, пожалуйста, вот про это, как я понимаю, целебные игрушки, да? Это у нас куколка. Куколка плодородия, богатства, достатка. И здесь травы, да, вот так вот помните. И там травы пахнут. Да, вот. Это можно использовать как в качестве, чтобы саше, чтобы, да, это для аромата. И также вот плодородие такая, ну, женщина. Мы желаем вашему народу процветания, здоровья в наше время, потому что это очень актуально. Быть всегда такими же добродушными, трудолюбивыми и всегда принимать хорошо гостей. Таланин шовина таланда. Уштылгы паша, тазалыкым, иретиндан пиялада тазалык мин шовыжы. Дуслар, биредә һәр башкортлар безнең дуслар, безнең күршеләребез, безнең туганнарыбызга чыгыш ичак. Ә менә биредә аларның ишегаллары, күренешләре тәкъдим ителгән. Карагыз, ничек итеп матур бизәлгән милли костюмнар. Монда аны башкортларга хас булган вал һәм әлбәттә аларның флаглары. Исәнмесез, сезнең шундый матур костюмнарыгыз, әйтегез әле, зин карашын, сез нинди милләттән? Әнә эшләпә буенча аеруча күренеп тора, дуслар, бу керәшеннәр, карагызларның ничек матур итеп ишегаллары язылган, биредә кул эшләре дә һәм милли ризыклары да тәкъдим ителгән. Бәйрәмнәр белән сезне. Причиной таких предположений является общие черты Ой, рәхмәт, бик зур ярыймы? что были приняты у этих народов. Рус комякларын ашадым, менә хәзер керәшеннәрне кидәшим. Насладимся культурой чавашского народа. Дуслар, күрәсезме, монда күп төрле милләтләр җыелган, шул исәптән зәй керәшеннәр дә биредә һәм алар белән хәзер без биеп, җырлап, бераз күңел ачып алабыз. Әйдәгез әле.
Шуның белән Ага Базар этномәдәни фестиваленнән репортажыбыз тамам. Бүген биредә нинди генә чаралар булмады, нинди генә коллективлар чыгыш ясамады. Һәм чыннан да чара бик кызыклы һәм күңелле узды. Мондый чаралар елдан ел кабатланыр дип уйлап торабыз. Исән сау булыгыз, пока-пока.